Бүген Күкмара районы Вахит авылында туып үскән кадерле туганыбыз Рауиләнең гомер бәйрәме, туган көне. Үз язмышын үзе язып яши, моторлыклар җирдә тудырып, җырлап, гөрләп торсын синең тормыш бәхет нурларында коенып. Кадерле туганыбыз, барлык якты хыялларың да тормышка ашсын. Иң изге теләкләр белән туганнарың Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә һәм Рөстәм дип килеп ирештәлеге бик матур хәбәр. Без дә чын күңелдән кушылабыз һәм чираттагы музыкаль композицияне якыннарыгыздан бүләк буларак кушып җибәрәбез. Туган көнегез, гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Таплы күз яшенә шыланып булау, болытка кашып кына елмайган кояшта җыланып булау, яратып карасаң, Рауилә, менә исән саумы, миңа җилләр алып килде, сиңа бәйрәм булганын. Менә мин сиңа нәрсә дип укыйм, котлау миннән. Мин болай гына котлый да белмимен. Сихри җанны урман кызы Рауиләгә. Бар җиһан чәчәккә күмелгәч, үздереп сайрый сандугач, сөенә үзе күк тавышлы дөньяга изге бер кыз тугач. Тәүгә ваз салганда таңнарда кошлар моңы каршы алганнар, җырга, моңга, сихри матурлыкка шул чагындык нигез салганнар. Чәчәктәй балкыдыр йөзләрең, җиләктәй тәмледер сүзләрең, урман, кыр, агачлар бирәләр шифалы бит синең кулларың. Син үз алдыңа бер җан иясе үз дигәнчә корасың тормышны, урман кызы, табигатьне аңлыйсың, үсемлекләр телен, кош-корт
тавышын. Гел шулай үзгә бул, үзең бул, картайма, яшь булып, мең яшә, көч-куәт биреп тор безгә дә, балалар бу туганнар булсыннар янәшә. Монсы аерым инде апай турында исемә төште дә, яңадан аерым яздым. Кадерле апайыма, үзе кебек ярдәмчеләр булышалар һәркемгә. Мин бәхетле шуның белән, сезнең апай булганга, ни хәлләрең бар синең дип хәл белешеп торганга. Менә Яруллина Салиха, 24нче ел. Бу Рауилә сиңа бәйрәмеңә котлау. Зур рәхмәт, Салих апай. Бергәлек һәм бердәмлек булырга тиеш безнең республикабызда. Һәм инде без алга таба бердәм булыйк, бергә калыйк дип алга таба әйткәнемчә килгән матур эчтәлектәге котлауны яңгыратыйк. Күкмара районы Вахит авылында туып үскән кадерле туганыбыз Рәвиләнең Миннебай кызының 5 июльдә туган көне. Кечкенәдән табигатькә, җыр-моңга гашыйк туганыбыз бүгенге көндә дә күп төрле агачлар, җиләк-җимешләр утыртып үстерү белән шөгыльләнеп, җирне яшәртүдә үзеннән зур өлеш кертә. Ул утырткан агачлар матур гына урман хасил иттеләр. Туганыбыз китаплар һәм җырлар яза. Җырларын үзе җырлый да. Һәр туган көнне шатланып каршы ала. Ходай биргән һәр мизгелнең кадерен белеп яши. Бер дигән 2 улы, 1 кызы, 5 оныгы бар. Кадерле туганыбыз, барлык якты хыялларың тормышка ашсын. Гаиләң белән бергә гел рәхәттә, моллыкта, иркенлектә, тынычлыкта яшәгез. Котлы булсын туган көнең, балкып торсын һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен иде алдагы көннәрең. Иң изге теләкләр белән якын туганнарың Камил, Рафиq, Рәзилә, Рәйсә һәм Рөстәм котлый. Язмышыма әйтәм рәхмәт, яшәү ямьле, яшәү рәхәт, якыннары бар янымда. Шатлык килсә сөенешеп, авырлыкларны бүлешеп, яшик бергә чагында. Узын гомер насыйп булсын, тормышыгыз гөрләп торсын, кадерле кешеләр.
барга югалмады. Кирәк чакта таянышым, юанышым, куанышым булдыгыз туганнарым. Узын гомер насыйп булсын, тормышыгыз гөрләп торсын, кадерле кешеләрем. Сезгә булган хөрмәтемне, чын күңелдән рәхмәтемне җырымда җиткерәмен. Сезгә булган хөрмәтемне, чын күңелдән рәхмәтемне җырымда җиткерәмен. Җырымда җиткерәмен. Һәр мизгеле тормышымда тормыш тудырсын, уйларым да, хисләрем дә, тәннәремдә җан җылысы мәңгелеккә булсын йөрәгемдә, мәңгелеккә яшим мин. Мине бу дөньяга тудыручы нәселемә әтием Миңнебай һәм әнием Миңнегөл Миннекаевларга бик зур рәхмәтле мин. Рәхмәтләрем әйтәмен туганнарыма, балаларыма, аерымда гел рәхмәтлемен. Бу бәйрәм котлауларын оештыручы туганыбыз Миңнекаев Рафик Миңнебай улына һәм сестричкабыз Мухаммедшина Рәйсә Миңнебай кызына бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Яратырга өйрәнәмен яңа баштан. Үткәннәрне, бүгенгесен, киләчәкне, һәр мизгелен тормышымның яратамын. Яратам, яратам мин.